Hayırlı kişiler исәнмесез? Мин сәхнәдә уйнамадым, бәлки яшәдем дип атадык без бүгенге лекциябезнең темасын. Ул татар халкының гына түгел, төрки халыкларының беренче актрисасы Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяның тууына 130 еллыкка багышлана. Башлап мин сезгә ни өчен бу тема белән кызыксынуым һәм ни эшләп минем хакым бар бу темага сөйләргә дигәнгә беренче генә җөмлә әйтеп китәсем килә. Ел дәвамында былтыр менә русның әйткән сүзе бар, случайности не случайны. Бер ел элек мин китап магазинына кибетенә кереп, бүлеккә гадәттәгечә китаплар эзләгәндә, кулыма Туташ Айгөл Әхмәтгалиевның Туташ китабы кулыма төште. Һәм шул китапны укып, ничектер 2 төндә йотып кына куйдым да бу китапны һәм шул кадәр хисләндем. Шәхес масштабы, бигрәк тә Нур театрында эшләвем белән бәйләп, Нур театрында эшләгәндә әлбәттә без күпмедер экскурсияларда үткәрәбез, балалар өчен дә, тамашачылар өчен дә. Һәм шушылар белән бәйләп, мин чынлап та кызыксынып кирип киттем. Шуңа кызыксынып кирип китүемнең сәбәбе, бер ел эчендә менә сезгә нәтиҗәсен дә күрсәтәсем килә. Татар башкорт театр сәнгате өлкәсе белән кызыксынучылар бу көннәрдә мөгаен дулкынландыргыч мизгелләр кичерәдер. Чөнки Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяның тууына 130 ел. Без аның туган көнен 15 май дип билгелибез. Кемнәр кызыксына, сез беләсез, аның туган көне инде 14 май дип тә кайдадыр языла. Туган елы да төрлечә языла. Кайдадыр 1885 ел, кайдадыр 1887 ел. Ә без 1892 ел дип алдык, чөнки аның кабер ташында нәкъ шушы саннар тора. Гыйззәтуллина Сәхибҗамал 1892 елда Казан шәһәрендә дөньяга килде дип яза үзен. Бала чагы тәмле генә, рәхәт кенә үтми аның. Бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай кебек үк ул да авырлыклар, михнәтләр аша аңа да михнәтләр чигәргә туры килә. Асрау булып та йөри ул. Әйтергә кирәк, 6 яшендә ятим калып, ул Апанаевлар гаиләсендә асраулыкка кирип, шушында күпмедер интегешләр кичереп, шушында гомер кичерә. Үзенең бер истәлегенә кирип күз салыйк әле. Мин Казан ягы Әре авылының Гыйззәтулла исемле бер крестьян кызы. Атам Казанга килеп тимер юлга стрелочник булып кергән. Ул анда ни кадәр генә хезмәт итсә дә, кондуктор дәрәҗәсеннән үтә алмады. Әнкәй Соколов фабрикасына мех тегәргә кергән. Балалар күп, тормыш зур, шунлыктан апам да клиникага сиделка булып урнашкан. 8 яшьлек абыемны әткәй тимер юлына флаг тотып торырга хезмәткә биргән. Абыем кышкын салкын бураннарда иртәдән кичкә кадәр катып, туңып торса да, аңар бер тиен дә түләмиләр иде. Ахырында ул кышкы салкын буранда эшеп үлде. Әнкәй көнне 20 тиенгә иртән сәгать 5-тән кичке 7-гә чаклы фабрикада эшләсә дә, без һәр вакыт аш идек. Әнкәй иртән эшкә киткәндә балалар уянып, барыбыз да аңа сарылып ашарга сорыйбыз. Әнкәй әле беребезне, әле икенчебезне кочаклап үбә, ә үзенең күзләреннән аккан кайнар яшьләре безнең битләребезгә тамалар. Озын көннәр буе фабрикада сасы мех арасында ачлы-туклы эшләгән Әнкәй дә озак яши алмады. Ул 45 яшенә дә җитмичә үлде. Аптырагач, бер тамак булса да ким булыр дип, мине Яңа Бистәгә Апанаев дигән алпавытларга хезмәткә илтеп бирделәр. Бу аның сүзләре. Үзе язып калдырган сүзләр. Рус мәктәбенең 4-нче сыйныфын тәмамлап, шулай ук Вахид Мәзин мәктәбендә дә укырга йөреп, русча да, татарча да яхшы гына укырга өйрәнә бәлки Сәхибҗамал. Аннары рус кызларына ияреп, бию түгәрәгенә дә йөри. Шул вакытта рус телендә куелган спектакльләргә барып йөри башлый ул. Һәм бу урында мин сезнең игътибарыгызны бер-бергә җәлеп итер идем. Менә мин сезгә истәлекләр укып беттем. Һәм анда яза Сәхибҗамал үзе язып калдырган, үзенең көндәлегендә язып калдырган сүзләрне укып беттем. Һәм уйлап карагыз әле. Татар мәктәбендә дә укыган, рус мәктәбендә дә укыган, бию түгәрәгенә дә йөргән. Бу каршылык бит, шулай бит. Хәерче гаиләдән генә чыктым дип язса да, шуңа күрә галимнәребезнең, язучыларыбызның аның турында документаль язмалары булса да, аның биографиясендә әле ачыкланмаган таплар байтак. Кайда туган, кайчан туган, бернинди дә юньле документ юк диярлек. Үз көндәлекләрендә дә менә әйттем бит туган көнен чыганакта 3 төрле дип. Ул үзе дә үз кулы белән туган елын төрлечә язып калдырган. Туган урынын килеп чыгышын да шулай ук безнең бик зур шикләр туды. Һәм бу шикләрне Айгөл Әхмәтгалиева, сез беләсез, ул 2 ел дәвамында архивларда утырып Сәхибҗамалның тормышын өйрәнгән, тирәнтен өйрәнгән шәхес. Туган урынында дөрес күрсәтмәгән диясе килә аның. Шуңа килеп чыгышы турында да мәгълүматны язганда картлык чорында хәтере чуалганмы? Әллә шәхес культы вакытында махсус яшерү хәйләсе булганмы? Билгеле түгел.
Ул әтисен Яшел үзәннең Әрә авылыннан дип яза, ярлы гаиләдән дип тасвирлый, әмма бу да бер хәйлә булырга тиеш. Затлы мулла нәселеннән булучыларның күбесе совет сәясәтен аңлап, үзләрен ярлы крестьян гаиләсеннән дип сөйләргә мәҗбүр булган. Сәхип Җамалның да ярлы гаиләдән булуына ышанып булмый. Чөнки әлеге дә баягы әйткән, мин әйтеп үткән уку урыннары, алар ярлы балалар өчен түгел. Бу элита укый торган мәктәпләр булган. Һәм менә аның беренче укытучысы Махруй Музаффария, менә шушы Вахид Мөәзин мәктәбендә укыган. Ул Махруй Музаффария һәрвакыт ул элиталы мәктәпләрдә укыткан. Тарихчы, экскурсовод Гүзәлия Гыймаддинова белән Казанда очраштым. Үзек тыңлап үтегез әле. Учительницей Сахиб Джамал Гизатульной Волжска была Магруй Музаффария. Она известная женщина-педагог, преподавала она в татарских школах, русско-татарской школе, была учительницей вероучения, и ее муж был имамом сенной мечети. Сейчас ее фотографию покажу, я не подготовила фотографию. И как мне кажется, что почему Сахиб Джамал Гизатульна Волжская такую себе карьеру выбрала, что в принципе было очень смело по тем временам, потому что у нее самой была смелая учительница. Это одна из первых татарок, Магруй Музаффария, которая сбросила чапан, то есть открыла свое лицо. Шунлап та элиталы укытучы булган диясе килә. Шуңа күрә без монда аңлыйбыз. Бәлки Сәхип Җамал бераз истәлекләрендә совет чоры заманында бераз үзгәрешләр дә кертергә мәҗбүр булгандыр. Өстәвенә әйтеп үттем бит, бию мәктәбенә дә йөргән. Бию мәктәбе шулай ук чыгымнар таләп иткән аңлыйбыз. Һәм иң кызыгы шушы бию мәктәбенә йөргән чорларында ул Фатих Әмирхан белән тыгыз аралаша башлый, язучы Фатих Әмирхан белән. Фатих Әмирхан ул Сәхип Җамал тормышында бик тирән из калдырган шәхес. Алар шул балачак дусты дисәк тә була. Алар бергә аралашып үсәләр. Һәм Сәхип Җамалның артист булып формалашуында да Фатих Әмирханның роле бик зур. Алар күршегедә яшиләр дип әйтеп үттем. Һәм беләсезме, театрга эшкә килгәндә Фатих Әмирхан аңа үзенең фатихасын бирә һәм әйтә: "Син булмасаң кем башкарачак бу эшне?" ди. 1907 елда Сәйяр труппасы Казанга, беренче тапкыр Казанга татар спектакле куярга килә. Инде рус спектакльләрен байтак күргән Сәхип Җамал да бу спектакльгә килә. Аны нәкъ менә Фатих Әмирхан спектакльгә чакыра. Килә, билетлар юк. Моңа Фатих әйткән була, билетлар булачак, шуңа күрә син кил, иптәш кызыңны ал да кил дигән була. Киләләр, билетлар юк. Көтеп торалар ишек төбендә, озак кына торганнан соң Ильяс Кудашев-Ашкадарский чыгып, аларны каршы алып, аларның кулына контрамарка дигәннәр, ул вакытта контрамарка тоттыра. Шулай итеп, аннан соң алар кирип спектакльне карыйлар. Татарча спектакль, үзегез аңлыйсыз, 1907 ел. Сәхнәдә кемнәр генә? Тик ирләр генә. Сәхип Җамалның исе акылы китә. Әлегә кадәр рус спектакльләрендә шундый матур хатын-кыз образлары, чагылышларын күргәннән соң татар спектакльне нәрсә күрергә мөмкин? Сакаллы ирләр хатын-кыз рольләрен уйнап йөри. Күңеле белән шул кадәр протест, күңелендә шундый протест күтәрелә аның. Һәм үзе шушы протестка түзәлмичә, ул сәхнә артына тузып кирип китә. Спектакль тәмамланганнан соң Ильяс Кудашев-Ашкадарскийны тапканнан соң әйтә: "Нинди хәл бу? Ни өчен сезнең сәхнәдә ир-егетләр хатын-кыз ролен уйный?" Шул вакыт Ильяс Кудашев үзенең аптыравын белдерә. "Туташ, менә бер хатын-кыз да ризалашмый, үзебез дә аптырадык" ди ул. "Һичбер кыз таба алмыйбыз аптырауда" ди. Күп уйлангач, Фатих Әмирхан да әйтеп үтүемчә, син уйнарга тиеш анда дип көч биреп торгач, кем дә булса башлап чыгарга тиеш бит инде дип, ул Кудашев труппасына кирергә хәл итә. Шушы моменттан, шушы мизгелдән, 1907 елның җәеннән татар театры тарихында хатын-кызда сәхнәдә пәйда була. Сәхип Җамалның истәлекләренә тагын күз салыйк. Бу вакытта миңа 13 яшь тулып, 14нче киткән иде. Сәхнәдә беренче мәртәбә чыгып уйнаган ролем кызганыч балада Шафиқа роле булды. Ул роль Мәкер вә мәхәббәттәге Луиза роленә бик охшаган. Мин шундый рольләрне бик яратып уйный идем дип истәлекләрендә. Тик мин санап чыгардым, хронология буенча аңа 13 яшь булмаган, аңа 15 яшь булган. Сәхип Җамал шуңа күрә әйтәсем килә, истәлекләрендә бераз буталгандыр.
Оңларга кирәк, ул истәлекләрнең күбесе 60-нчы еллардан соң язып алынган. Һәм ул вакыт бәлки Сәхип Җамалның инде хәтер ягы бик начарланган буладыр. Яңадан мин сезгә сөйләп үтермен аның үлү тарихын. Шуңа сез аңларсыз. 1907 елның җәй азагында Түбән Новгородтагы Түбән Нижгардагы Мәкәрҗә базарында сәйяр труппасы сәхнәсенә аяк баса. Исламият белгече Рауль Утабай Кәрими сүзләренә таянсак, Гыйззәтуллина Волжская Габдулла Кариев белән 1907 елның 2 сентябрендә Гаяз Исхакыйның 3 хатын белән тормыш әсәрендә тәүге чыгышларын ясыйлар. Искә алдыгызмы, үз истәлекләрендә ничек язып калдырган? Шафиқа ролендә чыктым ди ул кызганыч балада. Һәм белгеч Рауль Утабай Кәрими бөтенләй икенче төрле фактлар китерә. 3 хатын белән тормыш 2 сентябрь ди. Аңлатам каян алынган бу 3 хатын белән тормыш. Ул 2 сентябрь көнне беренче татар телле афиша табылган. Шуңа күрә ул 2 сентябрь дип күрсәтелгән. Ул бу спектакльдә төп геройның 2 хатыны Мәрьямне уйный. Шулай гастроль турлары дейк башланып китә. Рязань шәһәре, Мәскәү шәһәре. Һәм бу урында мин сезгә бер кызыклы гына тәкъдимем бар. Москва. Төнге 12-ләр тирәсе. Без иптәшләрне вокзалда көтәргә булган идек. Эш без уйлаганча булып чыкмады. Сәгать 12 тулуга безгә вокзалдан чыгарга куштылар. Урамга чыктык. Рәхимсез салкын, караңгы төн. Кая барырга, нишләргә? Багажларыбызны күтәреп киттек. Кая барабыз, белгән юк. Йөри торгач, без шул кадәр туңдык, минем артык барыр хәлем калмады. Бер баганага терәлеп каттым. Фатима да минем янымда бөгелеп төште. Шуннан 3нче иптәшебез әйтә, һәнәтегендә бер ут күренә. Шуңа барып җитсәк, бәлки кертерләр иде ди. Без тагын киттек. Килеп карасак, ул бер ярлы кабак булып чыкты. Иптәшебез әйтә, бирегә сезнең белән керүе яхшы булмас булуын, ләкин шулай да керми хәл юк. Юкса без шунда үләбез ди. Ул минутта безгә кая керсәк тә барыбер иде. Без үлү дәрәҗәсендә идек. Шунда кереп бер өстәл янына барып утырдык. Фатима белән мин бер туйганчы елап алдык. Бераз утыргач иптәшебез, әгәр дә берәр нәрсә алмасак, безне биредә утыртмаслар дип, әлеге 15 тиенне 3 стакан чәй алып килде. Менә аның 15 тиене кая ярады. Шул чәйне эчеп, җылынып, Фатима өстәлгә башын салып, йылы-йылы йокыга китте. Бу кабакта исерек студентлар бик күп иде. Буларның кайсы җырлый, кайсы йылый, кайсы кемнедер тирги. Мин буларга карап, булар да тормышларыннан разый түгелләр ахыры дип уйлап иптәшләремә, бу дөнья нигә бу кадәр күңелсез төзелгән икән дидем. Күңелсез урыннары күбрәк шул дип җавап бирде иптәшебез. Күзләремне бер почмакка терәп уйлана торгач, минем алдыма иптәшләрем килеп басты. Кайсысының аягы сынган, кайсының башы ярылган төсле, әллә нинди дәһшәтле күренешләр башымны чолгап алды. Мин куркынып иптәшләремнең кулына ябыштым. Ул миңа тынычланыгыз, артык уйланмагыз диде һәм газета бирде дә, менә укыгыз, авыр фикерләрегез таралыр дип куйды. Сәгать 5-тә бу кабакны ябалар икән. Моннан да безнең чыгуны үтенделәр. Без тагын күтәренеп вокзалга төшеп киттек. Чөнки безгә иптәшләрне табарга кирәк иде. Көтәбез, әллә ничә поезд килде, безнекеләр һаман юк. Шулай көтә торгач, тик көндезге сәгать 2-дә генә барысы да килеп җиттеләр. Аларны күргәч, без шатлыгыбыздан нишләргә белмәдек. Мин сорыйм, сезне арестовать итмәделәрме дим? Алар көләләр. Юк, безне арестовать иткән кеше 3 көндә яшәмәс диләр. Барыбыз да бергә җыйналгач, башта бер кайгы да калмады. Кудашев миңа, Волжская, синең карының ачтыр. Мин хәзер бу буфеттан берәр нәрсә алырмын дип китте. Ул миңа бер слойка, бер котлет китереп бирде. Мин бу котлет белән слойканы вак сыныкларга бүлеп, барыбызга да өләшеп чыктым. Йөри торгач, Кудашев бер бүлмә тапты да без фатирга кердек. Без инде фатирда барыбыз да эшкә керештек. Кайсыбыз афиша яза, кайсыбыз рольләр күчерә, киемнәр хәзерли. Барыбызга да эш бар. Читенлек белән бер постановкага рөхсәт алдык. Бу безнең өчен бик зур шатлык, чөнки Москвада беренче мәртәбә татар театры. Уфанур татар дәүләт театры актрисасы Чулпан Раянова.
ни өчен бу үзекне сезгә аңлатырга бирергә тырыштык? Шушы мисалдан гына чыгып, сез аңлыйсыз, ни дәрәҗәдә татар театры формалашкан елларда артист булып йөрим дигән яшь егет кызларның авыр тормышы бу юлларда чагыла. Бер слойканы ничәгә, 7-8 кешегә бүлеп ашаулар. Менә алар барсы да шушы вакытны, шушы чорны күрсәтә. Һәм татар театрының формалашуын. Фатиха дип үтте Чулпан. Ул, мен сезгә әйтеп үтмәдем, 1907 елның сентябрь айында Нижга шәһәрендә башланып киткән спектакльләр яңадан анда Сәхип Җамал аңлый, бер үзе генә ул хатын-кызлар ролен күтәреп чыга алмый. Ул кайбер чакны бер спектакльдә 3 роль уйнаган. Һәм үзегез аңлыйсыз, ул вакытта спектакльләр сәгать ярым 2 сәгать кенә бармаган, 4 сәгать барганнар. Шуңа күрә беренче өлештә бер кеше булып уйнаган, икенче өлештә икенче шәхес булып, өченче өлештә өченче шәхес. Тик шулай да аңлашыла, алай уйнаса да, бөтен хатын-кыз өчен уйнап бетереп булмый бөтен ролендә. Шуңа күрә ул Казанга кире кайтып, үзенең иң яхшы дус кызын үзенә алдый аңа инде. Эй, тормыш бай, мул, рәхәт яшибез дия, ул аны алдап үзенә ертеп алып килә. Әлбәттә, килгәч нәрсә күрсен теге кыз? Ачлы туклы тормыш, кием юк, яшәргә урын юк, куалар чыгаралар. Шуңа күрә ул артистка булып бетмәс борын ук озак сузмый кире Казанына тук тормышка кайтып китә. Татар театры төзибез дип ир-егетләрдән генә торган сәйяр труппасына ярып, кадимчеләр, иске карашлы муллалар байлар тарафыннан кысылып, изилеп, ач килеш, өшеп, туңып, күпме калаларны, салаларны, Түбән Новгород, Рязань, Мәскәү, Урта Азия һәм башкалар узарга, гомерен куркыныч астына куярга туры килә Сәхип Җамалга. Ә чынлап та туры мәгънәсендә гомерен куркыныч астына куярга туры килә. Аңа әллә ничә тапкыр аталар. Әллә ничә тапкыр урамда таш бәреп калалар артыннан. Һәм әлеге дә бая киемнәрен умыралар урамда очрап. Һәм ул шушы авырлыкларга да ничектер түзә. Ничек кенә булмасын, Сәхип Җамал ул югары идеаллар, профессиональ татар сәхнәсе булсын, үссен дип яшәгән актриса. Замандашы, иҗатташы гына түгел, ятимлекнең ачы шулпасын да бер тәлинкәдән авыз иткән бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай һәр сүзен үлчәп язучы. Беләсез, Тукай бер кешендә мактамаган, шулай бит? Мактау белән бер вакытта да мавыкмаган шагыйрь 1909 елда Туташка шигырь багышлый. Сезнең күпләрегезнең аны ишеткәнегез дә бар. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанда нур тула. Һәр күңелләр нурландырыр чыкса Гыйззәтуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә. Берсе уйный сәхнәдә. Сәхип Җамалга булган дустана җылы мөнәсәбәте дә профессиональ актриса буларак югары билгеләүе дә аңлашыла бу юллардан. Һәм якын көннәрдә Казан шәһәренә баргач, Габдулла Тукай музей директоры Гүзәл Тухватова белән без оралашып алдык. Һәм сезгә бер видеоматериал тәкъдим итәм. Hörmətli Ufalılar, mən sizni Qazandan Abdullah Tokay Ədəbi Muzeyindən sələmlərə big şadmı. Bizdən muzey bilən siz tanışdığında şulay da ayrı məktəbləri haqqında sizə dağında tirənərək məlumat yetkərgətli. Biz sizin bilən muzeynin ən batır zallarından birisi şair məhəbbəti zalında basıb durarız. Bu zalda biz şairin məhəbbətinə tügül, 20-ci əsr başında şairinin Abdullah Tokay'ın şirdaşları haqqında da məlumat verəmiz. Həm Tokay yazğanca iki qiyas şiirini gözlətib etem. Bizning bu zalımızın ortasında şulay öğündə birinci aktrisa, tatar aktrisa Səhib Җамал Гыйззәтуллина haqqında da, onun tatar mədəniyyətindəki qiyas və başqaları haqqında da etmişə uzaq gedib bulmay. Səhib Җамал Гыйззәтуллина turunda Tokay iki qiyas şiirində aytıb gedir. Bir qiyas gökdə oynasa, ikincisi səhnədədir. Həm Abdullah Tokay Ədəbi Muzeyində siz indi birinci tatar artistlərin fotolarını görəsiniz. Həm şulay və intüdə bizning hörmətli rəssam Züfər Gümayev yasagan və şuşu işimiz təqdim edilir. Alda Abdullah Tokay, Abdullah Kariyev həm Səhib Җамал Гыйззәтуллина
Волжская алган. Шулай өйдә музейда ядкәрләр Сәлимҗамал Гыйззәтуллин Волжскийның үзенең иң кыйммәтле шәхси ядкәрләре белән дә бәйле. Мәсәлән, бу витринага игътибар итсәк, биредә без Сәлимҗамал ханымның шәлен күрә алабыз. Ул төп нөсхәдә безнең музейда сакланып калган. Һәм шулай ук инде менә бу үзенчәлекле открыткада Сәлимҗамал Гыйззәтуллина Волжская һәм Габдулла Кариев тәкъдим ителә. Шулай ук инде менә бу залыбызда безнең беренче татар артистларының үзләрен ничек тотарга тиешлеге хакындагы кагыйдәләр дә бик үзенчәлекле. Мәсәлән, сәйяр труппасы өчен шундый кагыйдәләр язылган булган. Анда да бәлки Сәлимҗамал Гыйззәтуллина Волжская шул кагыйдәләргә ярып эшләгәндер дигән уебыз да бар. Беренче билетлар тәкъдим ителгән, тамашачылар спектакльләргә шундый билетларны алып, аның беренче татар хатын-кызның уйнавын да караганнардыр дигән уйда калам. Гомумән, 20нче гасыр башы татар мәдәнияте ул инде безнең ренессанс кичергән мәдәният буларак билгеләнә. Һәм без биредә менә нәкъ шушы залыбызда Тукайның чырдашларын, беренче актрисаларны, беренче рәссамнарны, беренче композиторларны, музыкантларны сөйлибез. Һәм мин инде әйтеп үткәнемчә, Сәлимҗамал Гыйззәтуллина Волжская шул чырдашларның иң матуры, иң гүзәле һәм әлбәттә инде иң осталарының үз ролен, үз тормыштагы ролен дип әйтәм, башкаручыларның берсе. Габдулла Тукай әдәби музеена килегез һәм үз күзләрегез белән нәкъ Сәлимҗамал ханым үзенең җилкәләренә салып йөргән йомшак шәлләрне күреп, рухланып, хисләнеп китегез дигән теләктә сезгә саулашам. Хәзер тагын бер нәрсә тыңлатасыбыз килә сезгә. Ул да булса Сәхипҗамалның бу өлешебезне Сәхипҗамал һәм Тукай дип атыйк. Сәхипҗамалның үз тавышы белән Тукай турындагы истәлекләре сакланган һәм аны без сезгә тыңларга тәкъдим итәбез. Я bir kişiye kayıp barganda, benim atımdan bir tırkım bir 3-4 tatар келелер. Dünya kahar sözlerisiyle, horluk sözlerisiyle. Men bir horlandım, bir korktum, şalan, şulay çavatırlaş, namırda kayıp jeytem. No jetkennin sonunda indi, men kirem de tezirek Şveytsarga aytam. Mena şulay demin, ol çıkıp, alarını tergep jiberdi. Men kirem namırda, kirem de çişirip de benim jatıp жылıyım. Объектенdim ben. Şol жылаған kıyafette men tam atkançağa kadar çıkmaya almayınca жылап jattım. Ertesisin Tукай kelip kirem. Tукай kirem, gözler şişingen, ondan Karayip kelip kirem. Karayip değil. Murtaz'ın Tукай akıştı, Murtaz. Nersesinden kıyafetimiz yok. Men silep birem. Tукай bir de yaşmıyor duram. Şundan soň bu kisesinden kıyağız, kırandaş ola da nersedir şıpırtkana yazar Tукай. O bir sileşmedir. Yazar da benim aldıma getirip koyar. Bu nerse iken deyip men okuyayım. Şunda yazar o. Sih ömrünü, sih halkının dünyasın. Biz ölerbiz, bilgiler. Tek okunuşta kalmasın diye. Ondan sonra nerede yazarlar? Da taptasınlar, horlasınlar, tek canım horlanmasın diye. Ama şol şiirini yazdım, men altında daha bir şiir var ya şunday. Şolay ettirip, kuruşup çıkıp gitti. Şiirleri bilen gelip kuvandıraydı. Tукай şekillik şey yoktu neydi. Söyleşmedir yok. Bir sözü de altını yani. Koy vakitte mine biz artistler bilen şu kadar zor kaygıda oturadır ya. Aşağıda yok. Akşa yok. Alırda kişi yok. Kolasından alıp bitirgen. Sata seyirini satıp bitirgen. Şunda gelip kiredir de nersesinin şemini sürgen. Nersin yavaş. Başlıçkil aşağıda yoktu yani. Artistler. Şunda neden olsa bir nerse bir şey edip, bizni juvattıp, bütünlüğü настроениябызны eşediriyor. Ruh, просто mine ipi vergenden de ölçü ediliyor.
Рухыбызны күтәрәдер. Шуннан тагын күтәрелеп китәдер икше. Тасың нейсінде тасың. Яшәдек без. Ни кызганыч, беләсез, ни кызганыч, ни үкенеч. Ни бары 1974 елда гына үлгән Сәхип Җамалның шушы язмасы сакланган, әйме? Бер видео язмасы да сакланмаган, күз алдына китерәсезме? Күпме үзе 1963 елда Камал театрында Нәқи Исәнбәт язган Гөлҗамал әсәрен күпләрегезнең ишеткәне бар. Гөлҗамал әсәре буенча Нәқи Исәнбәтнең улы Празат Исәнбәт спектакль куя. Һәм ул спектакльдә төп рольне Осия Галиева дигән актриса уйный. Алга китеп сөйлим инде, иң тәмле җирен. Һәм шул вакыт ул спектакльне карарга Ижау шәһәреннән Сәхип Җамал үзе дә килә, аны чакыралар. Һәм хәтта аннан соң оралашу да була. Тик шулай да шушы оралашу да видеога төшереп калдырылмаган. Архивларда бер нәрсә юк. Сәхип Җамал белән эшләнгән бер видео язма бүгенге көндә кызганычка табылмаган. Бәлки ул яңгыш кына бер җирдә бардыр. Тик шулай бер кеше дә белми аның барлыгын һәм без шуңа күрә юк дип барабыз. Чөнки язмалар я булмаган, я сакланмаган. Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяның 1912 елның көзендә Уфага килеп яңа труппа оештыруның төп сәбәбенең берсе ул төрле тарафларда таралып, чәчелеп яшәгән татар халкының мәдәнияткә булган кызыксынуы арта бара һәм бер сәяр труппасы гына туган ихтияҗны канәгатьләндерә алмый башлавы. Официаль формада шулай алыйк. Шуңа күрә бу труппа белән бер рәттән Нур труппасы да үзенең эшен башлап җибәрә. Һәм Сәхип Җамалның үзенең язмасыннан көндәлегеннән сүзләр. Ләкин Кариев мондай куркулары белән минем күңелемне төшерә алмый. Без шул көнне үк эш артистка мин, Самитова, Богданова җыйналып Уфага китәбез. Уфага барып керү белән мин артистлар эзләү артыннан йөрим. Иң әүвәл Гыйләш Казанскийны эзләп табам. Пермьнән Ханҗаров, Шамильский һәм Фатих Юсупов киләләр. Казаннан Латыпов килә. Без бик кызулык белән эшкә керешәбез. 2-3 спектакль куябыз. Сборлар шәп түгел. Халык театрга йөрергә өйрәнмәгән. Яңа килгән артистларның күңелләре төшмәсен дип берәр нәрсәне сатып яки кемнән булса да акча алып ашау эшләрне рәтле генә алып барам. Соңыннан без Уфа тирәсендәге ваграк станцияларда спектакльләр куярга уйлыйбыз. Иң әүвәл Дәүләкәнгә барабыз. Анда барып керү белән Фатих Юсупов нык авырый башлый. Ашау эше рәтле булмау сәбәпле ютәл авыруы көчәя. Тамам хәле бетә, сөт сорый, ләкин алырга акча юк. Берәр артистны сөт эзләргә чыгарсак та, акчабыз булмаганга таба алмый кайталар. Авыру җылы юткерә. Мин бер ефәк яулыгымны алып, сөт эзләргә йөгерәм һәм башкорт хатыннарына шуны биреп, бер көс сөт алып кайтам. Авыруга сөт эчертәм. Артистларыбыз кайсы афиша ябыштыра, кайсы мәктәптә сәхнә төзи, кайсы билет сатырга чыгып китә. Уйнар вакыт җитә. Авыру янында калдырырга кеше юк. Без аны япа-ялгызын калдырып китәбез. Ләкин антракт вакытында янына кайтып сөт эчерәм һәм юатып китәм. Спектакльне бетереп кайтабыз. Сбор 20 сум була. Ашарга кала дип бик куанышабыз. Иптәшләрнең хәле авыр булу сәбәпле бүтән җиргә кермичә Уфага кире кайтырга булабыз. Уфада тагын 1-2 спектакль куябыз да теге авыру иптәшебезне докторга күрсәтәбез. Доктор тиз үләр дип әйтә. Шуңа күрә анасы янына кайтарырга карар бирәбез. Төрлебез төрле яктан барлык акчаларыбызны җыйнап, бер иптәшебез белән Юсуповны анасына озатабыз. Бер тиен акчасыз яңа театр төзү хыялы белән чит шәһәргә килгән кыз бала. Ул вакытта без аны әйтәбез 19 яшьтә булган дип бөтен җирдә язалар. Мин санап чыгардым, ул 20 яшь булган була. Май аенда аңа 20 тулган булырга тиеш. Ул яңа сезон ачырга дип 1912 елның август азакларында Уфага килә. Шушы кыз бала барыбер 20 яшьлек шушы авырлыкларны ничек кичерә алды икән, ничек түзде икән дигән сорауны мин һәр вакыт аны Сәхип Җамал феноменын өйрәнгәндә гел шушы сорауны үземә бирдем. Үзе белән Казаннан ияреп килгән берничә артисттан тыш спектакль куяр кешеләр, спектакль куяр урын, бер декорация, бер кием юк. Шуңа күрә үзенең сәхнәдә уйнавыннан башка оештыру эшләрдә әлбәттә Сәхип Җамалның үз иңсәләренә ята.
Артистлар туплау, репертуар сөйләү, режиссура, реквизит, костюмнар барлау, спектакль қоярға рөхсәт алу, билет сату, бу мәшәкатьләрнең барысы да туташның, сез беләсез, Сәхип Җамалны хөрмәт итеп яратып, туташ дип йөртәләр. Аның иңнәренә ята. Үзе яшь кыз булуына карамастан, Волжская труппада каты дисциплина урнаштыра. Артистлар аңа буйсыналар, олылыйлар һәм ихтирам итәләр. Моннан аңлашыла, рух көче, лидерлык, җаваплылык ни дәрәҗәдә югары булган бу шәхестә, шулай бит. Шамильский, Сәмитова, Латыпов, Казанский, Сакаев, Хәнҗәров, Богданова, Мутин һәм башкалар труппаның нигезен тәшкил итә. Галиаскар Камал, Мирхәйдәр Фәйзи, Кулахмәтов, Рәмиев әсәрләре иҗат материалы булып хезмәт итә. Бу урында әйтеп үтәргә тиешмен. Мирхәйдәр Фәйзи белән бик дус була Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская. Орскийдагы спектакльләрендә Мирхәйдәр Фәйзи нәкъ үзе оештырыша һәм алдагы рәтләрне тулысынча үзе сатып ала. Шулай ук Галиаскар Камал белән дә өенә дә барып, Галиаскар Камалның беренче хатыны белән дә оралашып утыра Сәхип Җамал, шуңа күрә әйтәсем килә. Ул заманы өчен Сәхип Җамал үзегез аңлыйсыз нинди масштаблы дәрәҗәле шәхес булганын. Шулай ук рус һәм чит ил классиклар әсәрләрендә Островский, Шиллер, Деннери, Мольер, Нур труппасы яратып куя. Кыска гына вакыт эчендә зур сәхнә әсәрләре иҗат итәргә сәләтле икән исбатлаган Нур труппасы шәһәрдән шәһәргә күченеп йөри. Берничә сезонны Уфада каршылаганнан соң, икенче, өченче сезонны алар Оренбургта уздыра. Актүбә, Орский, Урта Азиядәге гастрольләреннән кире Уфага кайтып төпләнәләр. Туташ үзен талантлы актриса, мисал өчен берничә генә Гайни, ул Галиаскар Камалның бәхетсез егеттәге роле, Катерина, Гроза Островский монда фотосы да булды. Луиза, Коварство и любовь, Шиллер. Һәм үзен шул ук вакытта режиссер итеп тә таныта. Әйтеп үткәнемчә, ул үзен режиссер булып та менә артистларны гел өйрәтә килә. Булайрак уйнарга кирәк, булайрак уйнарга кирәк дип, шуңа күрә ул бөтенсен дә үзе башкарып чыккан шәхес. 1917-18 ел сезонын тәмамлаганнан соң, какшаган сәламәтлеген ныгыту өчен дип, ул Әгерҗе районының Ишбубый авылына юллана. Какшаган сәламәтлек ни өчен дип уйлыйсыз? Әлбәттә, ачлы-туклы тормыш, өшеп, туңып йөрүләр, ул читектә килешкенә Орскийдан Оренбургка барулар, кышкы зәмһәрир салкыннарда, һәм әлбәттә бу сәламәтлегенә зыян салмый калмый. Шуңа күрә ул бик хәтәр чирли башлый, аның тавышы бер вакыт бетеп ала. Сәхнәдә уйнаган актрисага тавышсыз калу ул иң зур трагедия миңа калса. Шуңа күрә ул Әгерҗе районының Ишбубый авылына барып, анда кымыз эчеп бераз рәтләнергә уйлый. Һәм бу вакытта 1918 еллар, аңлыйсыз, бу гражданнар сугышы еллары, һәм шушы вакытта инде әле аклар, әле кызыллар бәрәләр керәләр авылга, бәрәләр керәләр. Уфага чыгып китергә мөмкинчелек калмый. Сәхип Җамалга нишләргә? Аптырап, ул шушы Ишбубый авылындагы мәдрәсәдә укып йөргән шәкертләр белән аларны оештырып спектакльләр куя башлый. Һәм бер вакыт кызыллар инде төпләнеп, чынлап та төпләнеп Ишбубыйда калгач, кызыллар үз тәртипләрен урнаштырганнан соң, Сәхип Җамалга эш тәкъдим итәләр. Анда бер клуб төзелә, клуб ачыла районда, шунда эш тәкъдим итәләр. Шул рәвешле Сәхип Җамал, әйтик, тагын үзе инде төпле профессиональ театрга яңадан эшләп китә. Гражданнар сугышы елларында 1918-1920 еллар Көнчыгыш фронтта труппа оештыра. Фронтта эшләп йөри. 1920 елдан Ижауга татар драма театры үзешчән драма түгәрәкләрен җитәкли. Бу урында әйтергә кирәк, бераз шәхси тормышына кагылып үтик. Ул белүегезчә Русинов дигән кешегә тормышка чыга. Һәм кайбер чыганакларга караганда, ул ни өчен урыс кешесенә чыккан дип кайбер галимнәр менә тавыш күтәрәләр. Ни өчен рус кешесенә чыккан? Мин булай аңлатам. Рус кешесенә ни өчен чыккан? Шул кадәр тормышы авыр. Ширлә биткән, бер нинди рәте юк. Ул вакытта Русиновка кияүгә чыкканда, минем санауларым буенча аңа 41 яшь булган. 39 яки 41, менә анда нюанслар бар. Шуңа күрә аны свидетельство о бракега язалар 21 яшьлек кеше дип. Нинди максаттан алай язылган, ансы аңлашылмый.
21 яшьлек булып язылган, менә шушы ел алыштырылган. Диясем килә, тагын әлеге дә баягы шушы темага ел алышыну темасына кайтабыз аның. Шуңа күрә Русиновка кияүгә чыгып, Русинов ул вакытта обком секретарема ниндидер Ижау шәһәрендә ниндидер дәрәҗәдә эшләгән шәхес. Әлбәттә инде, менә әйттем бит мин сезгә, ата-анасының чынлыкта менә без аңлыйбыз, зыялы кеше, зыялы гаиләдән чыккан, бәлки морзалар нәселеннән чыккан. Бу Сәхип Җамал туташ, бәлки ниндидер шушы совет идеологиясе аркасында һәм иренең дә шушы структураларда эшләү аркасында бәлки аңа биографиясын бераз төзәтмәләр кертергә, үзгәртергә туры килгәндер. Шушы сез дә уйланыгыз әле шуның турында. Мин бик күп уйландым бу темага. Ни өчен? Һәм шушы Русиновка кияүгә чыгып, ул байтак кына еллар шушы Ижау шәһәрендә яши һәм һәр вакыт аның күңелендә туган ягына, Казанына кайтып, Казан сәхнәләрендә уйныйсы килү теләге гел кайный аның күңелендә. Шушы теләге. Һәм әйтергә кирәк, шәхси тормыш турында сөйли башлагач, кызганычка Сәхип Җамалга Ходай Тәгалә бала бирми, үз балалары булмый. Улайган көннәрендә генә алар бер баланы, балалар йортыннан бер баланы алып, кыз баланы алып үстерәләр. Һәм Сәхип Җамал күңелен бу балага биреп бетерә алмый. Ул аны механик рәвештә карый, әлбәттә, ашата, ишертә, йөртә. Тик шулай да үзенең үк менә язмаларыннан чыгып әйтә алабыз һәм Айгөл Әхмәтгалиеваның тарихи әдәби романынан да чыгып әйтә алабыз. Чынлап та аның җылылыгы бик баласына карата, үги балага карата бик җылылыгы булмый. Аның орнына Русинов белән үги кызның мөнәсәбәтләре бик җылы була. Кызганычка менә бик күп кешеләргә шалтыраттым, Рау, Таиска шалтыраттым, Камал театры юристлары белән сөйләштем, СТД, Казанның, Татарстанның СТДсы белән сөйләштем. Миңа белергә кирәк иде, бүгенге көндә ул кыз исәнме, ул бәйләнештәме? Гомумән, преемниклары Сәхип Җамалның берәрсе бармы? Бүгенге көндә бер кешедә менә миңа тиешле дип килгән кеше булмаган. Һәм бүгенге көндә без Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскийның наследниклары юк дип әйтә алабыз, чөнки бер кеше дә претендовать итмәгән, шуңа күрә шулай дип әйтә алабыз. Баягынак әйтеп үткәнемчә, 1963 елда Казанга чакырыла. Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжский бу елны ул кунак буларак спектакль карарга чакырыла. Гөлҗамал спектакле. Һәм шул вакытта ул Асия Галиева белән таныша. Шушы спектакльдә төп рольне уйнаган Асия Галиева белән. Һәм шул кадәр алар арасында җылы мөнәсәбәт урнаша. Сәхип Җамалны яхшы белгән кешеләр әйтүенчә, бу фотолар, тагын берничә фотолар бар шушы стильдә. Иң ихлас елмаюы фотографияларда Сәхип Җамалның шушы кадрларда. Чөнки ул соңгы елларда бигрәк тә шушы 20нче еллардан соң үзенә йомыла. Аның менә ничектер үпкәсе дә булгандыр бәлки. Шуңа күрә үзенә йомылгач, аның бик ачылып фотога төшкәндә дә бик ачылмый ул. Менә шушы фотоларда ул шулкадәр канәгатьлеге күренеп тора. Һәм Асия Галиева белән алар байтак кына хатлар язышып торалар. Бер-берсе дуслашалар. Һәм минем соңдан килеп карарсыз әле. Миндә беренче китап бар. Менә бу китапта да аның Асия Галиеваның истәлекләрендә хатларыннан үзекләр хәтта китерелгән. Шулай ук, әгәр без әйтәбез, сөйлибез икән, Сәхип Җамал Гыйззәтуллина турында тагын нәрсәләр куелган, нәрсәләр дөнья күргән дип, нинди спектакльләр куелган дип. Әлбәттә, Сәхип Җамал турында байтак кына күзәтүләр, байкаулар, статьялар чыгып килгән. Шулай ук менә әйтүемчә, менә әле күрсәтеп үткән китапта да байтагы аның җыелган. Гази Кашшаф бик күп өлеш керткән, үзе исән чагында ук Сәхип Җамал белән күп аралашкан. Шулай ук әйтеп үткән Айгөл Әхмәтгалиева 2019 елда үзенең туташ роман, тарихи әдәби роман дибез, шуны бастырып чыгарды. 2007 елда Камал театрында Фәрит Бикчәнтәев Нәқи Исәнбәтнең Гөлҗамал әсәрен алып, Гөлҗамал спектаклен куя. Һәм анда Люция Хамитова дигән актрисабыз уртада утыра. Сәхип Җамал ролен башкара. Һәм күптән түгел Кариев театрында шулай ук яратып туя алмадым дигән әсәр спектакль дөнья күрде. Трейлерын карап үтәргә тәкъдим итәм.
Яратып туя алмадым спектакле, аның режиссеры Ринат Аюпов. Айгөл Ахматгалиевның әсәре буенча махсус Айгөл Ахматгалиева үз романын үзгәртә Кореев театры өчен. Мин Кореев театры әдәби бүлекендә эшләүчеләр белән дә очрашып сөйләштем. Махсус алар өчен язылган әсәр. Һәм ни кызганыч, менә Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяның үлеме турында сез күп кенә фикерләр, уйлар ишеткәнегез бар. 1974 елда Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская бер караусыз, бер таныш белешсез Чистайда картлар йорты гына түгел, ширлеләр, ничек була, психодиспансерда вафат була. Һәм иң моңсуы шул, ул үлгәндә аның кем икәнен дә белмиләр. Һәм аны номер астында гына Чистайда җирләп тә куялар. Һәм берничә айдан соң гына бер чыганакларга караганда ул Рәшидә Җиһаншина, Татарстанның халык артисткасы, бер ара Камал театрында директор да булып эшләгән ахрысы, шундый күреп калдым. Әйтәсем килә, шул бер вакыт шушыны белеп калып берничә айдан соң Сәхип Җамалның җәсәден Казанга кайтару хәстәрен күтәреп чыга. Һәм Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәмендә һәм әлбәттә югарыда эшләүче түрәләр ярдәмендә җәсәде кайтарыла. Һәм Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяның әйткән сүзе була: "Мине Тукай янында җирләгез, мине Тукай янында җирләгез", дип ул күп җирдә язып калдыра. Статьяларда, биргән интервьюларында да әйтә. Үзенең теләге, васияте шушы була. Һәм шөкер, ничек кенә булмасын, нинди генә авырлыклар белән, тик шулай да бүгенге көндә чынлап та Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская үзенең дусты Габдулла Тукай янында урнашкан, аның янында ята. Үлеме кызганыч, чынлап та, тик бүгенге көндә без нәрсә эшли алабыз? Үлеме кызганыч, үзенең әйткән сүзләре бар. Бер истәлегендә Сәхип Җамал үзе әйтә: "Исегездән чыгармагыз мине, зинһар, онытмагыз мине", дип язып калдырган. Чынлап та, татар халкының гына түгел, гомумән төрки халыклар арасында да беренче актриса булган туташны безнең онытырга хакыбыз юк. Без бүгенге көндә нәрсә эшли алабыз моның өчен? Һәм нәрсә эшләнә гомумән? Бүгенге көндә уйлап карагыз әле, Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская исемендәге бер урам да юк. Мин Башкортстан турында гына әйтмим, гомумән әйтәм. Әйтеп үткәнчә, бер видео язма сакланмаган. Шулай ук бер такта таш та юк безнең. Күз алдына китерәсезме? Беренче актриса дип әйткән булабыз. Бер такта таш та юк бит безнең. Күренекле татар актрисасы Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжскаяның 130 еллыгы уңаеннан Уфа Нур татар дәүләт театры ниндидер адымнар эшли. Мәсәлән, без 2022 елның 31-нче сезоныбыз дибез, 31-нче сезонның беренче яртысында Айгөл Ахматгалиева әсәре буенча, әлбәттә, бераз үзебезгә адаптация үткәреп, үзгәртеп, спектакль чыгарга планлаштырабыз. Спектакль «Ода». Бу театрның баш режиссеры Азат Җиһаншин үзе бу спектакльне куярга алыначак һәм аның сүзләренчә, бу театрда уйный башлаган мөселман дөньясының беренче хатын-кызы, бөек кеше, зур шәхес һәм онытырга хакыбыз юк дип әйтә ул. Шулай ук бөек актрисаның исемен мәңгеләштерү һәм театр эшчәнлеге өлкәсендә хезмәт күрсәтүчеләрне бүләкләү максаты белән Сәхип Җамал Гыйззәтуллина Волжская исемендәге театр сәнгате өлкәсенә зур өлеш керткәне өчен медале да әзерләнә. Һәм ул медаль әзер бүгенге көндә. Кызганыч, мин аның макетын сезгә куймаганмын монда. Ул бик матур медаль. Шын медаль иң лайыклы шәхесләргә генә биреләчәк медаль. Әлбәттә, ул театрда 2 елга бер бирелерме, елына бер бирелерме әйтә алмыйм. Тик шулай да быелгы сезон ябылышына сез килсәгез, ул медальне үз күзләрегез белән күрә алачаксыз. Шуны әйтергә мөмкин. Шуның белән минем чыгышым тәмам.